Гитара сиртип бармактарын канатып өткөн, уйдерин сыгарам деп тамактан ядыган, гитара грифіне тутунмай бир тәулүктө тура алмаган, һәм әлбетте гитара тыңларга яраткан азат рухлы достар, сәлам бүтәгезгеле. Һез өр-яңы исемдер асусы, якты йондудар балкытусы кош юллы балалар проектын карайсыз. Безнең максат бәйгегә килгән 16 катнашучысының һәр береһеннән якындан танышу. Кош юлы балалар, бергәләп канат ныгытайык, бергә узайык.